Хайырлы кеш, сіз еңі қаршығарылышын қорайсыз, студия Долина Хисматулина, бүгінгі күннің түп темалары. Якшәмбі күні болған авиа хәләкәт 92 кішінің ғұмырын үзді. Илдә матәм күні. Татфонд банк клиентларына компенсация түлей башладылар. Кіртімшілерге ненде мәгълүмат білерге мөхим, Гүзәл Шихапова ашықлады. Закон бұзған үшін административ штраф салына, бұл 3.000-нен алып 4.000-ға қадар. Ылыслы ағашлар контроль астында. Бүгін Россияда матәм күні. Якшәмбі ертесінде Сирияға солдатларына яңа ел белән котларга баручы Ту-154 самолеты Кара диңгезгә төште. Вафат булучыларның гәүдәләрен Сочи ярында табалар. Ил буенча әлемнәр төшерелгән күңел ачу чаралары уздырылмый. Мәчет һәм чиркәүләрдә вафат булучыларның рухына багышлап дугалар укыдылар. Исегезгә төшерәм. 25 декабрь көнне Ту-154 очкышы диңгезгә төшү сәбәпле 92 кеше һәлак булды. Алар арасында Александров исемендәге ансамбль артистлары, журналистлар һәм экипаж хезмәткәрләре. Әлеге очрак буенча җинаять эше кузгатылды. Төнле Кызылчаллы поселогында янгын чыкты. 2 катлы кирпеч мунча янып беткәч, ут гаражга да каба. Кызудан өйне ташлаган материаллар эри башлый. Барлык объектларда бер участокта булуга карамастан, күрше йортларга зыян килми. Хәзер янгынның сәбәпләрен ачыклыйлар. На месте, значит, находилась хозяйка дома. 1940 года рождения, не пострадала. Предварительная причина – нарушение правил эксплуатации печи. Титов фрамында ваз машинасы баланы бердірткен. 6 яшьлек малай светофорның җәяүле юлынан юл аша чыккан. Нәтиҗәдә бала ауыр хәлдә ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханә хәзинәсенә озатылды. ЮХИДИ инспекторлары фаразлавынча, 27 яшьлек ир-ат светофорның кызыл уты янганда хәрәкәт иткән. Аның гаебен тикшерү ачыклаячак. Бүгіннән Татфонд банк кіртімшілеріне компенсация түлей башладылар. Моңа кадәр барлык түләүләр дә берничә банкта оештырылачак дип хәбәр иткәннәр иде. Әмма Татфонд банкның Шалыдагы клиентларын бары тик Саклык банкында гына кабул иттеләр. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез сюжетында. Дүлфет Риянов инде 4 сәгать дәвамында чираты җиткәнен көтә. Моңа кадәр башка банкларга мөрәҗәгать иткән, әмма аны Саклык банкына җибәргәннәр. Чират алдым, менә сәгать 8-дә алган, инде алдым, менә 77-нче булып. Ну кешеләр акчаларны алалар. Bilmiyorum anda нәрсәсе, оформлять итәләр инде, күчерәләрме алалармы, ала торганнар инде. Моңа кадәр барлык мәгълүмат чараларында именият агентлыгы күчергән акчаларны 5 банктан алып була дип белдергәннәр иде. Әмма Шаллы өчен нибары бер генә банк билгеләгәннәр. Кертемнәрне кайтарыр өчен үзең белән нибары паспорт булу җитә. Әгәр акчалар күләме 1 миллион 400 сумнан артмаса, кертем тулысы белән кайтарыла. Әлегә бернинди проблемалар да юк ди шәһәрдәшләр. Иртән килдем дә чират алдым да инде хәзер магазинга керәм дә инде кайтып киләм дә тагын киләм инде. Монда һәр 50-нче номер бара. Мин 180 ничәдер номер. Проблемалар юк. Әле бит алмадык, әле пока номерыбызны. Все нормально бара. Бүген Татфонд банк темасы республиканың дәүләт советы утырышында да күтәрелде. Рөстәм Миңнеханов белдерүенчә, якын арада барлык кертемчеләр дә үз акчаларын алачак. Әмма юридик затлар белән хәл катлаулырак. Хәзер республиканың икътисад министры җитәкчелегендә махсус төркем булдырылды. Без кеше бизнесын саклап калу өчен барлык механизмнарында кулланачакбыз. Аларны бәләдә калдырмыйбыз дип белдерде президент. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. КАМАЗ милке махсус хезмәтләр контроле астында. Бүгін прокуратурада оешмада булган урлаулар буенча утырыш узды. Заводта булган җинаятьләрне ачыклау белән Эчке эшләр идарәсендә, федераль куркынычсызлык хезмәтендә һәм башка структураларда шөгыльләнәләр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 11 ай дәвамында КАМАЗ заводында 3 оешкан җинаятьчел төркем эшчәнлеге туктатылган. Алар товар һәм кыйммәтле материаллар урлау белән шөгыльләнгән. Суд вменил 101 миллион ущерба КАМАЗу путем того, что поддельные, которые делают в гараже 2000 запчасти, плюс ввезенные из Китая, и продавал, как будто они сделаны на КАМАЗе. Вот ущерб 100 с лишним миллионов, и плюс получил 4 года лишения свободы в колонии строгого режима. Это за гособоронзаказом. Эчке эшләр идарәсендә автогигантта булган урлашу очракларын ачыклау өчен махсус төркем оештырганнар. Алар ярдәмендә 17 икътисади җинаять ачыкланган. Запас частьләрне йөк ташучы оешмаларда эшләүчеләр дә урлаган. 15 декабря в ходе оперативно-розыскных мероприятий на территории Промкомзона задержана группа, состоящая из 5 лиц, которых в период с апреля по декабрь 2016 года
занималась хищением, другими словами, закомплектовкой запасных частей с товарных автомобилей КАМАЗ. Uyuşmada bulgan urlaşu uçurakları isteme salım tülevge sebepçi istevine cinayetler arkasında zavodның derecesi düşe. Şuna göre iktisadi cinayetlerini aşıklav zor jiңu dep bilgilediler oturuşta katnaşучылар. Güzel Şıхапова, Konstantin Viliç, Alexey Ivanov, Яңалыклар. Кайбір предприятиелер төлемесі үшін қорны тілесе қоя түгәлер һәм оның үшін 500 мың сумга кадәр штраф каралган. Бүген безнең иҗат төркеме экологлар белән 65-нче микрорайонда тәртип бозучыларны тотуда катнашты. Это вот один пример из местных санкционированного намечения снега. 65-нче микрорайонда мондый кар өемнәре берничә. Аны үз территорияларына төрле оешмалар китереп аударган. Гәрчә якында гына рөхсәт ителгән кар түгү урыны бар. Монда шәһәр эчендәге карны 10 минут сайын китереп торалар. Сутками возим, сутками не успеваем, народу нету. Тик бу хезмәт өчен түләргә кирәк. Бер машина өчен 1000 сум тирәсе. Акча чыгармас өчен кайбер компаниялар карны башка урыннарга түгәләр. Андыйлар белән экологлар көрәше. Кизү көндез дә төнлә дә алып барыла. Быел алар 60 тәртип бозучыны тотканнар. Штрафлар хайран зур. Аңа каршы чыгарга риза булган шофер да оештыручы предприятиедә тартыла. На физлицо штраф от 3 до 5 тысяч рублей. На должностное лицо предприятия это от 10 до 30. И на ИП это от 50 до 30, от 30 до 50. И на юридическое лицо это от 250 до 500 тысяч рублей. Хәзер рөхсәтсез кар өемнәрен БСИ промкомзона җирләрендә дә табарга мөмкин. Искәртәбез, шәһәрдә 2 кар түгү урыны бар. Берсе 65-нче микрорайонда, икенчесе Элеватор тауында. Рим Мәхмәтова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Ылыслы агачлар контроль астында яңа ел бәйрәме алдыннан шәһәрдә гадәттәгечә чыршы акциясе уза. Ел дәвамында ылыслы агачлар уртача 30 сантиметрга үсә. Агач метр ярым озынлыкка җитсен өчен 5 ел вакыт кирәк. Браконьерлар чыршыларны санаулы минутлар эчендә кисә. Бәйрәм өчен махсус үстерелгән ылыслы агач сатып алу законсыз рәвештә кисүгә караганда күпкә арзанга төшә ди урманчылар. Ни өчен? Гүзәл Шыхапова ачыклады. Урманнарда махсус режим 31 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Урман һәм милли парк территориясын полиция һәм урман хуҗалыгы хезмәткәрләре тәүлек дәвамында тикшерә. Белгечләр снегоход һәм автомобильләрдә хәрәкәт итә. На территории Челнинского участкового лесничества дополнительно созданы 2 оперативные группы, которые патрулируют как в светлое время суток, так и в темное. То есть в ночное время у нас тоже проводятся рейды. На территории национального парка, то есть штраф выписывается в 10-кратном размере. Уртача алганда ылыслы агачлар базарда 400-500 сум тора. Әгәр законсыз рәвештә кисеп алсаң, 10 тапкыр күбрәк түләргә туры киләчәк. Закон бозган өчен административ штраф салына. Бу 3000-нән алып 4000-гә кадәр. Шулай шул ук вакытта ущерб бирелә. Ущербның зорлыгы 10,000-нән 15,000-гә кадәр. Диаметры 20 сантиметр зурдан булмаган агачларга бу. Әгәр урман хуҗалыгына 5000 сумнан артык зыян килсә, җинаять җаваплылыгына тарталар. Закон буенча 1 елга кадәр иректән мәхрүм итү каралган. Контроль базарларда һәм трассаларда да оештырылган. Полиция һәм ЮХИД инспекторлары автомобильләрне туктатып тикшерә. Әлегә законсыз агач кисү очраклары күзәтелмәгән. Гүзәл Шыхапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шимбә көне концертлар залында Мәүлид аена багышланган шәһәр күләм зур бәйрәм узды. Ильяс Халиковның Минбәр дини театры тамаша күрсәтте. Халык Мөхәммәд пәйгамбәргә багышланган вәгазьне мөнәҗәтләрне дә бик җылы кабул итте. Бу чарада Татарстан мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин да катнашты. Тулырак хәбәрчебез Рим Әхмәтовадан. Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көненә багышланган бәйрәм мондый зур залда беренче тапкыр уза. Узган ел урын азрак булгач халык сыйып бетмәде. Шуңа да быел концертлар залын сайладылар. Тамаша залы тулы. Өлкәннәр, урта буын, яшьләр, балалар. Пәйгамбәрне күрер өчен, пәйгамбәрне күрер өчен, ниләр бирер идем. Тамашаны Чаллының Хәзинә балалар клубы ачып җибәрде. Сабыйларга ислам тәрбиясе бирүче бу клубка йөрүчеләр саны елдан-ел арта. Аннары халыкны Татарстан мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин, Чаллы имам мөхтәсибе Әлфәс хәзрәт Гайфулла, башкарма комитет рәисе урынбасары Рамил Халимов сәламләделәр. Бәйрәм вәгазы Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормышы һәм эшчәнлегенә багышланган иде. Аны Сидоровка мәчете имам хатибы Илназ Яхин сөйләде. Аллаһ илчесенең асыл сыйфатлары, тормышындагы гыйбрәтле хәлләр беркемне дә битараф калдырмады. Аннан соң сәхнәгә Казан кунаклары чыкты. Ильяс Халиков җитәкчелегендәге Минбәр дини театры. Театралаштырылган тамаша Бөек Болгар җиренә ислам дине килүе хакында булды. Ул Ильяс Халиковның дини җырлары белән үрелеп барды.
күргәзмәсенә багышланган бу зур тамашаны Чаллы мөхтәсибәте оештырды. Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин да ярдәме зур булды. Сүз уңаеннан мөфти Чаллыдагы зур дини чараларның барысында да катнаша. Раббыбыз безгә бер рәхмәт җибәрә икән, без шатланырга тиеш булабыз. Рәхмәтләр русында иң олы рәхмәт улды булса пәйгамбәребезнең килүе. Коръән-и Кәримдә "Ва ма арсалнака илля рахматан лил алямин", эй Мухаммад, без сине галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрдек дип әйтә. Ягъни иң олы рәхмәт улды булса пәйгамбәребезнең килүе. Мәүлид бәйрәменнән тулы репортажны кыйбла тапшыру алдагы чыгарылышларында карагыз. Рим Әхмәтова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Шәһәрдә барлык чыршыларда да утлар кабынды. Беренче булып Сидоровка бистәсендә, аннары Җиңү паркында, Хагашиләр микрорайонында, Бровецкий бульварында, Габдулла Тукай яр буенда һәм Азатлык паркында яңа ел чибәркәйләре утларын кабызды. Беренчеләрдән булып әлеге мәйданнарда безнең иҗат төркеме булып кайтты. Азатлык мәйданындагы чыршының ачылуын күптән көттеләр. Быел узган ел белән чагыштырганда аның утлары соңрак кабынды. Матурсыннар, шуалак, таулар, булар барысы да шәһәрдәшләрне үзенә тартып тора. Инде беренче көнне үк Азатлык мәйданында кеше күп иде. Бизәлеше, нанда сыннарның ясалышы. Шул без әле күптән түгел генә килдек, пока карап чыгылмадык. Ярыйты белән, монда нормально семинарга килеп, инде миңа бер дигән күңелле җырлыйлар. Фотога төшәбез. Матур җирләрне карыйбыз, кая төшергә була. Концертта бийбез. Тауларда шуабыз, әйбәт. Менә Тукай яр буенда чыршыны беренче тапкыр урнаштырдылар. Җәен биредә зур масштаблы реконструкция узды. Хәзер яр буе күпләрнең ял итү урынына әйләнде. Биредәге чыршының утлары ерактан ук күренеп тора. Актив ял өчен барлык шартларда тудырылган. Сегодня проявляли наши жители города интерес. При открытии было очень много народу с детьми. Значит, или папа с ребенком, или мама. Всем нравится, восхищаются. Очень довольны. Как у тебя настроение? Веселая. Веселая. Елка как она? Идеальная, красивая очень. Да, этому событию мы рады, что сделали у нас такой парк. Да. Для гуляния народного. Вот каток очень хорошо. Завтра мы придем кататься на коньках. Теперь можно ходить на коньках, кататься, правда? Здесь же не было такого. А теперь можно. Вон теперь детям вон здесь как елочка красивая, вон как его, обезьянка, петушок стоит. Ну весело будет. Украшения есть. 31 декабрьдә чыршы куелган барлык мәйданнарда да бәйрәм концертлары узачак. Район халкын яңа ел программасын карарга чакыралар. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә иш күрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-мин булыгыз.